Бер кешенең 2 угылы булган. Шуларның кечерәк дигәне атасына: "Әти, милекнең миңа тиешле өлешен бүлеп бир" дигән. Атасы үзенең милкен угылларына бүлеп биргән. Берничә көн үткәч, кеше угылы үз өлешен сатып, булган акчаны үзе белән алып, ерак илгә чыгып киткән һәм анда азгынлыкка бирелеп, байлыгын туздырып бетергән. Ул шулай бөтен байлыгын туздырып бетергәннән соң, бу илдә бик каты ачлык башланып, егет мохтаҗлыкта калган. Шуннан ул җирле бер кешегә ялланган, һәм теге аны үзенең басуына дуңгыз көтәргә җибәргән. Егет шул кадәр ашка интеккән, хәтта дуңгызлар ашый торган азыкка да шат буласы икән. Ләкин аңа бер кем бер нәрсә бирмәгән. Шуннан ул акылына килеп, атамның ялчылары күп, һәм барысының да туйганчы ашарга ризыгы бар. Ә мин монда ашка тилмерәм. Хәзер үк атам янына кайтыйм да: "Әти, мин күктәге Аллаһы каршында һәм синең алдыңда гөнаһ кылдым. Инде мин синең угылың дип аталырга да лаек түгелмен. Ялчыларыңның берсе булырга рөхсәт ит миңа" дип әйтим. Дигәндә, атасы янына кайтып киткән. Атасы аны ерактан ук күреп алып, бик кызганган. Каршына йөгереп барып кочаклап үпкән. Углы исә аңа: "Әти, мин күктәге Аллаһы каршында һәм синең алдыңда гөнаһ кылдым. Инде синең углың дип аталырга лаек түгелмен" дигән. Ә атасы үзенең хезмәтчеләренә: "Иң яхшы кием алып килеп, аны киендерегез. Бармагына йөзек бирегез, аякларына башмаклар кидерегез. Аннары симертелгән бозауны алып чыгып чалыгыз. Ашык һәм күңел ачык. Минем бу угылым үлгән иде, хәзер терелде, югалган иде, табылды" дигән. Һәм алар бәйрәм итә башлаганнар. Аның өлкән угылы исә бу вакытта кырда булган. Өенә кайтып җитәрәк, ул җыр бию тавышлары ишеткән. Хезмәтчеләренең берсен чакырып, бу ни хәл дип сораган. Хезмәтче аңа: "Синең энең кайтты, аның сау-сәламәт әйләнеп кайтуына куанып, атаң симертелгән бозау чалдырды" дигән. Өлкән угылның моңа ачуы килгән, һәм ул өйгә керергә теләмәгән. Атасы исә чыгып аңардан өйгә керүен үтенгән. Әмма атасына җавап итеп ул: "Менә мин сиңа күпме еллар хезмәт итәм, һәм кушканыңны һич үтәми калганым юк. Шуңа да карамастан, дусларым белән күңел ачу өчен синең миңа бер кайчан кәҗә бәтие дә биргәнең булмады. Ә инде милкеңне фәхишәләр белән туздырып бетергән бу угылың кайткач, аның өчен симертелгән бозау чалдыргансың" дигән. Атасы исә аңа: "Угылым,
Син һәр вакыт минем белән булдың. Минем бөтен нәрсәм синеке. Шатланырга, күңел ачарга безнең сәбәп бар. Чөнки синең энең үлгән иде, ә хәзер терелде. Югалган иде, табылды дип әйткән.